Өфөнең Торатау конгресс холлында үргә ос мәгариф форумы үтә. Форумда нинди мәсьәләләр карала? Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстандың мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек итәкчесе Розалия Сафиуллина. Розалия Ризковна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп республикала 3-нчегә үргә ос мәгариф форумы үтә һәм быел уның максаты ниде? Нимәләр турында укытучылар йыелышып кәңәшләшә? Әйтеп киткәнегез, сәясәт республика матур мәгариф системында матур яңа традиция барлыкка килде. Быел 3-нче ел рәттән менә ошондай форум үтә. Республика башлыгы Ради Фәрит улы Хәбировтың инициативы менән башланып киткән ул вакытта. Быелгы форум 3-нчегә үтә әйтеп киткәнсә һәм елда ул форумда үзенең аерым тематика билдәләнә. Быелгы форумның темаһы укытуның, белем бирүнең сыйфатын күтәрү. Һәм буның өчен нидәр эшләргә кирәк, бүгенге заман мәктәбе нинди булырга тиеш, һәм бүгенге заман укучысы нинди булырга тиеш, шул сорауларга җавап эзләсәк бит. Белем сыйфаты дигәндә, сынапта федераль кимәлдә был мәсьәлә еш күтәрелә. Рәсәй мәгариф министры Сергей Кравцов еш кына әйтә килә. Ничек күтәрергә мөмкин белем сыйфатын бүген? Буныһын инде ошо майдансыкта катнашучы форумда махсус чакырылган кунаклар, спикерлар кәңәшләшеп, бердәм юлын табарбыз дип уйлыйбыз. Чөнки төп был форумның катнашучылары ул мәктәп директорлары, мәктәп итәкчеләре, мәгариф бүлектәре, идаралыклары итәкчеләре һәм ошо укытучылар менән директорлар менән эшләүче белгечләр һәм методистлар. Һәм быелгы елда белем сыйфатын күтәрүгә кагылышлы булгач, Рәсәйдән шулай ук без спикерларны көтәбез, белгечләрне Рособорнадзордан төтәгендә мәгариф министрлыгынан шулай ук безнең белгечләр буласак, башка күрше төбәк өлкәләрдән дә безнең форумның эше белән кызыксынып килергә теләк белдергән делегациялар бар. Без шулай ук Удмуртиядан көтәбез, Силәбе өлкәһеннән һәм Татарстандан. Димәк, күрше төбәкләр белән дә тәҗрибә уртаклашуы буласак, һәм үзебезнең тәҗрибәдә уларга өйрәтү. Белем сыйфатын баһалау дигәндә, без әлбәттә һәрвакыт контроль эшләр, бүген улар бердәм тикшерү эшләре дип атала, бөтенесе бердәм тикшерү эшләре, имтихандар, дәүләт имтихандары һәм аттестациялар, шуларны күз уңында тотабыз. Улар сынап та белем сыйфатын баһалаймы? Белем сыйфатын баһалау буенча бик күп төрле процедуралар бар, сертификациялар бар. Һәм был яктан монда инде белем сыйфаты дигәндә бөтен предметларда күз уңында тотыла. Һәм предметтар гына түгел, предмет һөҗүмтәләре генә түгел, гомумән әйткәндә укучылар мәсәлән бүгенге көндә уку, үҙаллы уку яктынан да сыгарлыш класс укучыларының белемен карау җәһәтеннән төрле процедуралар бар. Һәм буның буенча бер аерым майдансык эшләсәк, әйтергә кирәк, быелгы менә белем сыйфаты менән бәйле булгач, төтәгендә безнең мәгариф һәм фән өлкәһендә күзәтү һәм контроль идаралыгы тәбәтендә безнең Сауборнадзор тәбәтендә управлениен улар төп функцияны үтәй һәм әлбәттә безнең мәгариф һәм фән министрлыгында белем бирү өлкәһендә һәм тәрбия бирү өлкәһендә шөгыльләнгән төбәккән үз эшен алып барган бүлектәр дә үдәне матур майдансыктарын асысактар. Бында һез мөһим һүз әйттегез, тәрбия. Белем сыйфаты дигәндә без бары тик балаларның мәктәптә туплаган белемен генә күз уңында тотмайбыз, ә уларның нинди шәхес булуында күз аллайбыз, шулай бит. Һәм һуңгы вакытта әйтергә мөмкин, балаларның психик сәламәтлегенә игътибар бирелә. Менә ошо юсыкта ниндидер майдансыктар эшләрме? Әлбәттә, бында быелгы елның форумның үсәнлеге дә шунда, менә әйтеп киткәнчә категория кемдер катнашуын әйттем битендә, һәм шулай ук балалар үзләре детский самоуправление дебет балалар мәктәпләрдәге үз идара органнарының да аерым майдансыгы булсак, ул хәтта үзенең эшен 2 апрель иртәгә башлайсак дип әйтәйин мәгариф үстерү институты базасында, һәм монда балалар үзләренең теләкләрен һәм тәкъдимнәрен җиткерәсәкләр. Әлбәттә, балаларның белем бирүе шулай ук мөһим мәсьәлә. Шул ук вакытта балаларның сәламәтлеге яшәргә ынтылуы әйтәйин, бу тормышта үзләренең урынын табуы, менә шул яклап бу хорозларга игътибар биреләсәк. Гомумән алганда, үргә ос проектның төп максаты балаларны, айрыса югары класс укучыларын зур олы тормышка әзерләү. Шундый максат барыла бит инде. Һәм әйтергә кирәк, республикала балаларның төрле яктан үсешенә игътибар бирелә, шул яктан, шул исәптән рухи яктан да илһиярлек тәрбиясенә игътибар бирелә, шулай бит. Әлбәттә. Безнең быелгы форумда менә бу мәсьәләләрне күтәрүче төп майдансыктарның бере туган телләр буенча буласак, әлбәттә бүгенге глобаль шартларда тәбәтәндә бездә дөнья базарында шундай зур киңлектәр булган вакытта туган телләр югалып калмасмы, уларны хаклау, үстерү буенча нидәр эшләргә кирәк һәм гомумән әйткәндә бүгенге көндә күп нәмә җитәкчеләрдән дә барабыз.
дип әйтәбез бит инде. Менә шул яктан без мәктәп директорлары менән таптык бит инде. Һәм ошо мәсьәләләр менән урыннарда шөгыльләнгән методистлар һәм белгечләр менән дә ошо туган телләрне ничек укытырга һәм быелгы елда туган телдәрдә укыту турында ла ошо төп темаларның бере булачак. Һәм әйтегезгә төшереп китәм, безнең декабрь адагында республика башлыгы указына ярашлы инде указы менән туган телләрне һәм дәүләт телләрен укыту концепциясы яратланды. Бу киләһе 10 елга безнең куелган план программа инде. Менә шул хораудар ошо безнең дискуссия мәйданчыгында күтәрелсәк, һәм без үзебезгә быелгы яңалыктан бере инде зур кунактар көтәбез. Мәгариф министрлыгының Россия Федерациясының туган телдәр буенча бүлек җитәкчесе Тимофеева Анна Александровна киләсәк, ул үзенең килүен расланы өстенге. Без шулай ук ошо форумдан ташуга мәктәпләрдә күрһәтергә янабыз. Безнең милли мәгариф системаһы уларны бик кызыксындыра. Шулай ук без көтәбез Пилипенко Сергей Александрович та, ул шулай ук илк мәгариф министрлыгында шуның хәзер Халыклар дуслыгы Россия университетында эшләй, институт директоры буларак, Богатиком фондта эшләне туган телдәр үстерү буенча, шулай ук милли мәгариф мәсьәләләре буенча төпле белгечләрнең бере итеп әйтәгәндә. Шунда кунактарны көтәбез һәм әйтеп киткәнемчә, менә безнең һөйләшү кызыклы, ентекле һәм йөкмәткеле булыр дип ышанабыз. Туган телләрне укыту буенча тәҗрибәбез байтак кына, күп теллелекте үстерү буенча республикала буна концепцияны телгә алып үттегез. Уның төп тезислары ниндәй? Төп тезислары әлбәттә безнең федераль законнарда һәм төп конституцияләрдә гражданнарга бирелгән хукукларын файдалану буенча әйтәгәндә туган телдә белем алу, туган телдә өйрәнү, дәүләт телләрен өйрәнү, менә шуны тормышка ашыру өчен бөтенләй шартлар тудырабыз. Бу әлбәттә концепцияның төп максатларының бере. Шул ук вакытта региональ компонент, төбәк компонентын күзеңдә тотып, укыту программаларын нигезенә әйтәгәндә йөкмәткәнә без аларны ничек индерә алабыз менә бу яктан. Һәм менә бу шартларны тәэмин итү өчен мәгариф система һәм гомумән әйткәндә дәүләт органнары нимә менән булышлык итә ала. Һәм бу яктан инде башлап балалар баксаһы, мәктәптәр, өстәмә белем бирү, колледждар, югары уку йортлары, яшьтәр хатта әйтәгәндә һәм җәмгыять, ата-әниләр менән гаилә менән берлектә ниләр башкарырга була, менә булар барыһы ла положениелар дип әйтәгәндә яңа концепцияга инде. Һәм менә бу яктан яңа концепция элеккегенә караганда зур үзгәрешләргә дусар булды, чөнки безнең элекке дип әйтәгәндә Богатиком кабул ителгән концепция 2009 елда ул тик мәктәпләргә генә кагыла иде. Без беләбез 2017 елда яңа кабул ителгән закон буенча дип әйтәгәндә законга үзгәрешләр инде бит туган телдәрне өйрәнү буенча һәм бу туган телдәрне өйрәнү балалар баксаны башланырга тиеш дигән положение кертелгән бит законга. Менә без инде бунда балалар баксаһын башлайбыз, югары уку йортына тиким дәвам итәбез һәм шулай да тагы гаиләне, җәмгыятьте сиккә куймады, берлектә эшләргә тиеш дип барабыз. Балалар баксаһына килгәндән әлеге вакытта ниндидер методик кулланмалар, әсбаптар әзерләнәме? Әлбәттә әзерләнә. Менә быелгы елда сыгарасак без яңа программалар башкорт телендә уку тәрбия эшен алып баралар балалар баксалары өчен һәм рус телендә укыту тәрбия эше алып барылган балалар баксалары өчен яңа методик кулланмалар сыга һәм программалар сыга. Bundan тыш балалар баксаһы өчен әлбәттә программалар бул тәрбиячеләр һәм педагоглар өчен балаларның үзләре өчен раскраскалар дип буямдар, төрле таратма материалдар дип әйтәгәндә булар безнең бюджет исәбенә сыгарыла һәм һәрбер муниципалитетка балалар баксасына yetkirilecek. Балалар баксаһы тәэмин ителә. Bundan тыш һез беләсез безнең дәүләт программаһы бар бит инде. Дәүләт программаһы исәбенә дип әйтәгәндә акчалар исәбенә без шулай елда менә быел елдан башлап дип әйтәгәндә балалар бакса башкорт төркемнәрен дип әйтәгәндә планшеттар, мобиль кушымталар белән тәэмин итү буенча яңа эш башланык. Санапта бүген ханлаштыру осорында ханлы ярала дип әйтәйек, безгә заман яңа талаптар куя. Буна башкорт теле бүген гомумән туган телдәр бу яңа талаптарга ничек җавап бирә? Һәд беләһегез, сынапта безнең ошо дәүләт программаһы тормышка ашырыла башлаганнан бирле дип әйтәгәндә һәм 12 елдан бирле безнең елда бирелеп килгән гранттар бар бит инде республика башлыгының туган телдәрдә һәм дәүләт телләрен үстерүгә. Шулай ук башкорт телен үстерү буенча безнең фонд эшләп килә. Менә бу төп үс юнәлеш дип әйтәгәндә төп ресурсларның үсеһелә бөтәһелә менә башкорт телен һәм туган телдәрне үстерүгә юнәлтелгән. Һәм ошо әйтеп киткән фондның
эшмәкәрлеге аша, гранттар аша һәм дәүләт программа аша бик күп мобиль кушымталар, яңа ресурстар барлыкка килде. Без уларны федераль кимәлдә еш кына презентацияләбез һәм безнең тәҗрибә сынап та матур, хуплауга лаек дип уйлыйм. Бүгенге көндә балалар баксалары өстендә, мәктәп укучылары өстендә, хәтта киң катлам кешеләр өстендә төтә кем теләй башкорт телен өйрәнергә бөтәсендә мөмкинлекләр бар. Әйтергә кирәк, Башкортстан Рәсәй төбәкләрендә яшәгән башка башкортлар өстендә туган телде өйрәнергә мөмкинлек бирүсе. Республика шулай бит. Менә бу яһәттән башкортлар күпләп яшәгән төбәкләрдә башкорт классларын астыру буенча проблема ничек хәл ителә? Проблема ыңгай хәл ителә, чөнки матбугатта һәм интернет киңлекләрендә күреп барасыз дип беләм. Яңалыктарда һуң вакытта еш кына күзгә салына башланы бит инде. Хәзерге бүгенге көндә караны һинә әлбәттә башкортлар күпләп яшәгән күрше төбәкләрдә төбәтәгендә улар төп халык буларак битендә балалар баксаларында да өйрәнүчеләр саны артты. Мәктәптәрдә класслар һәм төркемнәр барлыкка килә башланы һәм тагы яңа юнәлеш республика башлыгының кушуы буенча төбәтәгендә башкорт якшәмбе мәктәпләре ачыла башланы. Менә бу яһәттән сынап та бу якшәмбе мәктәпләрендә укучылар гына түгел, уларның ата-әниләре өлкәнрәк студент яшьтәге яшьтәр дә килә ала, катнаша ала һәм туган теле бит өйрәнә ала. Һәм буна ошо бит һеҙҙең телгә алган барлык проблемалар ул әлбәттә үргә ос форумының айрым бер маҙансығында өйрәнелә, тикшерелә һәм яңы тәжрибәләр, яңы тәҡдимдәр ҡаралалыр. Был форумдың яңылыҡтарын интернет аша күҙәтеп буламы? Әлбәттә бөтә теләгән кешене ҡабул итеп булмай. Быйылғы форумда беҙҙең 500-дән ашыу кеше ҡатнашыуы очный режимда дип көтөлә. Конгресс холда буласаҡ 9 апрелдә бит. Бынан тыш интернет киңлегендә әлбәттә онлайн трансляция буласаҡ. Мәғариф һәм фән министрлығының YouTube каналы аша дискуссия майҙансыҡтарын һәм пленар ултырышта ҡарарға мөмкинлек буласаҡ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, 9 апрелдә Өфөнөң Торатау конгресс холлында үргә ос мәғариф форумы үтә. Бөгөн ошо хаҡта Башҡортостан мәғариф һәм фән министрлығының бүләк етәксеһе Розалия Сафиуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.